Трассаны райондашларыбыз классик һәм ирекле стильдә узды. Җилдә җитез Миләүшә Хуҗинаның үз командасына җиңү алып киләчәгенә беркем дә шикләнмәгәндер. Әмма Культ Агро командасының калган уенчылары әзрәк аксады. Һәр еллагача Мука командасы өчен форум, Мука командасы беренчелекне бермибез инде. Былтырда бик теләп килгәнем, быел да бик теләп йөрибез. Bugün 33-nче Спартакиада кысаларында бер дә чаңгы ярышу уза. Без дә үз чиратыбызда әлеге ярышларда катнашырга килдек. Һәм инде безнең командабыз бүгенге ярышларда катнаша. Үзебезнең командабыз егет кызларына уңышлар теләп калабыз. Иң мөһиме беренче урын булмаса да, әле бүгенге ярышларда килеп катнашу тагы бер зур горурлык һәм зур шатлык хисләре тудыра. Чоңгы эстафетасында беренче урынны район советы һәм башкарма комитеты командасы алды. Культ Агро икенче урынга чыкты. Шелтәрләр командасына лаеклы 3нче урын бирелде. Бу көнне Яшьлек спорт комплексында бильярд ярышы да үтте. 33нче кышкы Спартакиадага яңа уен төре буларак кертелгән бильярд ярышында җитәкчеләр генә түгел, көчен сынап карарга теләгән һәркем катнашты. Лекі вакытта тимир шарлы бильярдлар бар ул җирендә. Шунда башладык нидән астыннан кирип клубка. Шур рәхәт инде жол бирә, җәя бирәсең күпме. Аяклар чала. Күптәннән инде бу елга өйрәнәс килгән, минем версиямда уйнама. Инде уйная башлаулар санаторийга җир башлагач. Аннан соң менә монда Мөслимгә өстәлләр кайткач йөри башладым. Иң яхшы бильярд уйнаучылар район мәктәпләренең җыелма командасыннан булып чыкты. Икенче урында Культ Агро командасы, район ичке эшләр бүлеге командасы 3нче урынга лаек булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.